Кийлик яннарыма. Әлі яфраклары кыйылырга да өлгермәгән агачларда инде калын кар катламы. Ябалак карга сыкланучыларның фото-видеолары социаль шелтәрләрне тутырды. Вчера выпал снег, было очень радостно. Мы вышли на улицу, кидались, было очень хорошее настроение. Мы все... Очень весело. Да, очень весело. У нас поднялось настроение. Кечкенә балалар гына түгел, өлкәннәр дә чын күңелдән беренче карга шатлануларын яшерми. Keyiflerim şunda iyi bu televizyondan karab tırdım bütün yer appak. Мен kışını bik yaratam. Giyinip şıp gidersin karda, onun için rahatlanıp yaratam kışını. Көңіл шатлана инде сине, беренче карга аклык. Аклык бәхеткә китерсен, уңышлар китерсен, бар кешегә сау-сәламәт булырга насип булсын. Берәүләр кар баба ясы, икенчеләр тәгәрмәч алыштырырга киңәш итә. Беренче кар машина йөртүчеләргә дә кыенлык тудыра. Мен неләрне резинаны алмаштырып койдым киштән үк. Бүген калызында нормально гололед булса да уже шиповный койгач сизелмей гололед әйбәт. Тәгәрмәчләрне вакытында алмаштыра кирәк шуңа күрә. Халыкта беренче кар явып, бер айдан соң кар ятачак дигән сынамыш бар. Гидрометеорология үзәгендә кыш ноябрь уртасында гына киләчәк диләр. Әмма температура бу атнада салкын торачак. Төнлә 6 градус суык, көндез температура 0-ны күрсәтә. Яңгыр һәм юеш кар атна буена явачак. Калынрак киенергә, уяулыкны арттырырга кирәк була. Юлларда бозлавык, кар буламыгы хасил булырга мөмкин. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.